Табигатьнең иң гүзәл чагы, әмма мал асрап яшәүче авыл кешесенең җәйге табигать матурлыгына хозурланып йөрергә вакыты юк шул. Кышка җитәрлек печән хәзерләргә кирәк. Хуҗалыкларда да ит, сөт җитештерү күрсәткече азык базасының мул булуына бәйле. Бүгенге көндә район буенча 6000 гектарга якын күп еллык үләннәр чабылып, 3000 тоннадан артык печән, 20000 тоннага якын сенаж хәзерләнгән. Илеш МТС җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятьтә яшел урак старт алу белән төп көчне сенаж хәзерләүгә юнәлткәннәр. План буенча әлеге тупас азыкны 5000 тонна туплау тора. Механизатор Рәгыйн Васюков Дон 680 комбайны белән үләнне чабып машиналарга тыйый. Арытаба өлгер водительләр Анатолий Васильев, Рәвис Тимирханов һәм Илдар Әхмәтов аны ферма янына кайтара. Анач фермасында урнашкан сенаж базына бүгенге көнгә 2150 тонна сенаж тупланган да инде. Яшел массаны үзенең К700А тракторында җәмгыять алдынгысы Флорис Шәйбәков тыгызлап тора. Яшел тау өстендә биеп йөргән куәтле тракторга карап хәйран калырлык. Училищені бітіргеннен бері деген сымақ енді Әйе. тракторда. МТСта да күптен эшлеймін, Илеш МТСында. Демәк, гомер буе механизатор булып эшләдегез. Шулай булайын. Әйе, нинди эшләрдә менә катнашасыз шушы хуҗалыкта? Нинди эшләр сезнең җаваплылыкка тапшырылган? Яз көне шәшәбе, аннан җәй көне менә шушы сенаж, силос, серу. Барысы да инде. Яратып эшләйбез инде. Зарланып торасы юк. Менә бүгенге көндә сез сенаж тапатасыз бит инде. Бу эш әйбәт итеп башкарылсын өчен ничек эшләргә кирәк эшне? Торып тапарга кирәк инде полный. Әйе. Стоп. Шермәслек итеп кушкалыкка. Ныгырак тапалса, ул Ныгырак тапалса, шермә әйбәт нитә саклана. Печән хәзерләү эшенә дә МТСлылар ныклап керешкән. Хәзер инде күп еллык үләнне чәчкә аткан чорга кадәр чабып, киптереп, җыеп алу мөһим. Үләннәрне тезмәләргә салуда Макдон комбайнында механизатор Сергей Лебедев өлгерлек күрсәтә. Сузылып киткән печән тезмәләрен 30 ел тракторчы булып хезмәтен салган Альберт Сәйдгәриев МТЗ 1221 тракторына көйләнгән пресс җыйгычы белән печәнне рулонлап бара. Арытаба Эдуард Сәлимгәриев белән Айнур Нурисламов яшел төргәкләрне төяй һәм фермага ташый. Гомумән, Илеш МТС хуҗалыгында яшел конвейер эше югары дәрәҗәдә оештырылган, ә төп игътибар инде әлбәттә сыйфатка. Алина Хадимуллина, Илеш телерадиокомпаниясе.